Исәнмесез? Яңа еллар котлы булсын. Менә минем қолда 19-нчы елда чыккан беренче татар гәзитләре һәм алар юан гәзитләр. Безнең рубрикабыз юаннар көзгесе. Калын гәзитләр атнага бер чыга торган 16-24 битлек гәзитләргә күзәтү салабыз. Һәм бу күзәтүләрдә татар милләте турындагы мәкаләләргә зуррак игътибар бирәбез. Ватаным Татарстанның беренче санында ук "Кем син татар баласы" дигән баш мәкалә куелган. Хәерлегә булсын, татар темасын, балалар темасын шушы җитди хөкүмәт газетасы онытмасын инде ел әйләнәсендә. Шулай ук Ватаным Татарстанда татар теле ябык ишекләрне ача дигән зур мәкалә бар. Анда Эстониядән килгән татар хатыны Фирүзә ханым Хәйруллина редакциягә килгән һәм аның белән интервью эшләнгән. Менә шулай Эстониядә да татарлыгын саклаган хатын-кызлар бар һәм алар газетта урын алганнар. Шәһәр газетасы, Шәһри Казан, без инде яратып көтеп алабыз. Шәһәр турында язмас микән? Чөнки Казанга килгән, шәһәргә килгән татарлар татарча яшәми. Газеты булса да татарча яшәсен иде дип сызланабыз, кызыксынабыз һәм Шәһри Казан шушы үзенең исемен акларга тырыша. Практик мәсьәләләр дә бар әлбәттә. Цифрлы телеканалларга ничек күчәргә? 19-нчы елда бит хәзер гадәттәге антенна шагына телевизор карап булмаячак. Ярый сездә гәрдә кабел буенча булса, яки анда интернет аша карасагыз телевидение, булай хәзер кыекта торган сәнәктән генә сигнал алып булмый. Шуңа күрә Шәһри Казанда цифрлы телеканалларга ничек күчү турында сөйләнә. Бирегә беренче мультиплекс исемлеге бирелә. Беренче канал Россия 1, ТНТВ, Карусель, анда Мир, Муз ТВ, 20 канал бар. Бушлар күрсәтә торган, ТНВ юк. Шуңа күрә мультиплекс кирәк. Ягъни бу милли һәм төбәк телевидениеларына да шундый яңа сыйфатлы, яңа дәрәҗәдәге телевидение булсын өчен нәрсә эшләргә һәм йоклап калмайча, сез телевизорыгыз сүнеп калмасын өчен нәрсә эшләргә турында Шәһри Казан бәйнә-бәйнә аңлаткан. Башка хәбәрләр дә бар. Аларын сөйләп тормыйм, чөнки сез бу телевидение караганчы мөгаен Шәһри Казан 2нче санны да чыгарып ташлар. Мәдәни җомга газетында әлбәттә мәдәният турында да, тел турында да бар. Кечкенә мәкалә Татарстан хөкүмәте Татарстанның дәүләт телләрен, башка телләрен саклау, өйрәнү турындагы программаны 1 елга озайтты. Аллага шөкер, димәк, бүленәсе акчалар телгә тагы бүленә. Инде ничек кулланырга, ничек файда китерер бу акчалар һәм бу телгә юнәлдергән хәрәкәтләр. Мәдәният министры Ирада Аюпова журналистлар белән очрашып, үзенең тармагы турында сөйләгән иде. Мәдәни җомга әлбәттә бу турыда сөйли. Диния нәзарәте 18нче елга йомгак ясый. Бу турыда да 5нче биттә мәкалә бар. Шулай ук мәдәни җомга Атилла турында зур язма чыгарган Рафаэль Бәдретдиновның язмасы. 2000 еллык яшәгән шундый хуннар җитәкчесе Атилла турында язма әлбәттә кызык. Шул ук санда яугир шагыйрь Фатих Каримның шигырьләр шәлкеме басылган. Соңгы тапкыр карыйм Иделгә, соңгы тапкыр күрим акканын, бәлки бик тиз кире кайтмамын, сакланыр ул бары күңелдә, сакланыр ул соңгы хат кебек, искә алсам йөрәк сулкылдар, күз алдыма килдер дулкыннарга кайнар ак күбек. Шундый моңлы мотор итеп язган 1938дә. Без сугышка киткәндә язган дип уйладык моны. Ул 18дә төрмәгә утырткач, шит яракка алып киткәндә язган шигырь. Шундый фаҗигали язмыш, үзе яугир шагыйрь Фатих Карим, аның тууына 110 ел тулды һәм аның зур шигырьләр шәлкеме мәдәни җомгада басылып чыккан. Татарстан АССРның 100 еллыгы турында әлбәттә сөйләрбез, газеталар бу турыда да яза бит. Мәдәни җомганың бу санында тәүге суверенлык атасы дигән мәкаләдә шул вакытта яшәгән беренче җитәкчеләр Кашаф Мөхтаров, Сәйд Галиев турында һәм Татарстан Республикасының этнографик картасы турында рәсемнәр, этнографик димәк милләтләрне күрсәткән картада булган бит. 20нчы елларда милләтләргә мөнәсәбәт шулай кискен үзгәреп киткән, чөнки Татарстан Республикасы төзелгән. Шулай ук классик Галиәскәр Камалның туына 140 елга багышланган зур шәлкем, зур мәкалә биргә кергән. Күңелем Камал белән сөйләшә дип атала ул һәм аның буенча сез Галиәскәр Камалның нәселе, үзе турында кызыклы мәгълүматлар белә һәм күрә аласыз. Әйтмичә булдыра алмыйм.
Айтматов кинолары дигән язма әлбәттә без битараф түгел. Айтматов Кукмарадан туган кешеләрнең нәселе булган һәм үзенең гомеренең соңгы көннәрендә ата-бабасы йортына кайтырга омтылып, шунда шушы юлда вафат булган Шыңгыз Айтматовның язмышы иҗаты турындагы фильм әлбәттә безгә кызык. Татар стратегиясе турында күп сөйлиләр, күп язабыз. Менә яшь галим Айрат Файзрахмановның татар стратегиясе нинди булырга тиеш дигән мәкаләсе мәдәни җомгада урын алган. Безнең гәзит. Бу халык газетасы. Ул кыю әйберләр баса, аның беренче битеннән үк кызыклы мәкаләләр күренеп тора. Акча җитми, ботак җыярга ярый. Ирем сөеркәсенә өйләнде. Каравыл инвестор. Менә шундый кискен мәкаләләр, темалар яктыртыла монда. Планшетны, ягъни электрон уенчыкны күп кулланучы бала чынбарлыкны виртуаль дөньядан аермый башлады дигән мәкалә бүтән кешегә дә файдалы булыр. Бу балачага мобильниктан, компьютердан күзен алмый, ни булып бетә инде, шул турыда язма бар безнең гәзиттә. Аптырый сүтәбез гомер йомгагын. Менә шундый баш мәкалә бастырган бу гәзитнең хуҗасы һәм баш мөхәррире Илфат Файзрахманов. Рәхәтләнеп укыгыз. Бу гәзиттә игътибарыгызны җәлеп итәм. Татар иҗтимагый үзәге төзелүгә 30 ел. Тансык тема. Чөнки бу турыда сирәк язалар, сирәк сөйлиләр, ләкин бу тарих бит. Һәм бу милли хәрәкәт республиканың яңа язмышы шушы хәрәкәттән татар иҗтимагый үзәгеннән башланды. Менә шуның шаллы тию ветераны Мөнир Сиддиков мәкаләсе безнең гәзиттә урын алган. Язучы сугышта һәлак булган тагы бер газиз кешебез Гадел Кутуй. Кутуйны сагыну турында зур язма белән Ирек Нигъмәти чыгыш ясый. Аны да онытырга ярамый. Хәзер дә бу кешенең язмышы безнең өчен актуаль. Һәм аның иҗаты да безнең арабызда яшәп тора. Ахырда юан булмаган газет Звезда Поволжья. Ул әле җитмәсә рус телендәдер. Ләкин Рәшит Әхмәтов милләт белән кызыксына. Ул татар стратегиясе турында 11-нче мәкалә язган инде. Һәм анда да кызыклы, кыю фикерләр бар. Аның өчен генә түгел, татар стратегиясендәге приоритетлар дигән мәкаләне, хатны Татарстанның Мәскәүдәге вәкилчелеге җибәргән. Андагы элекке вәкил булган Назиф Мириханов язган тәкъдимнәр бик кызык, кабул ителерме, юкмы, ләкин милләт стратегиясе турында Мириханов әйткәч инде укымыйча ярамас, табыгыз шушы газетны яки интернеттан эзләгез. Шулай ук мин Казанга гашыйк булдым дигән зур мәкаләдә Курчак театрының җитәкчесе Роза Сәйетнуровнаның белән әңгәмә басылган монда. Шул ук Звезда Поволжьяда ничегенде әйтмисең, исәнме сез татарлар дигән татарча башлы урысча мәкалә чыккан. Фәндәс Сәфиуллин мөрәҗәгать итә. Һаман ул милләт турында, шул ук стратегия бәйле фикерләр турында әйтә. Ягъни Звезда Поволжьяда мондый мәкаләләр күп, һәм аның беренче биттәге мәкаләнең берсе "Где таится правда?" Кайда соң хакыйкать яши? Шундый баш исемендә мәкалә куелган. Чыннан да уйлап карагыз әле. Безнең милләт өчен хакыйкать кайда яши? Кем яза? Кем бу турыда сөйли? Кем әйтте? Уйлап карагыз әле. Еш ишетәсезме? Хәзергә сау булыгыз.